Мобилизациягә алынган Дмитрий Колесов берничә көнгә ял алып, сөйгәне Эльвира белән язылышу өчен Зәйгә кайткан. Костюм чалбардан ак туй күлмәгеннән булмасалар да, яшьләрнең йөзләрендә сөенечле елмаю. Прошу ответить вас, невеста. Да. Прошу ответить вас. Есть, да. Дмитрий Колесов 7 ел Камчаткада контракт буенча хезмәт иткән. Хезмәтен тутырып кайткач, Зәй кызы Эльвира белән таныша. Үз теләге белән махсус хәрби операциягә китәргә алына. Хәзерге көндә Казанда хәрби өйрәнүләр уза. Я тебя люблю, я не знаю, что сказать больше. Не женатым, я не хотел уходить. Я вот расписался, я счастлив, все. Вот. У меня вот, вы не знаете, вот я пришел сюда, у меня 300 первый раз женат. Ну дай бог последний. Яшьләрнең бәхетле мизгелләре белән уртаклашырга әниләре, якыннары да килгән. Һәркемдә бер теләк: Дмитрийның исән-имин әйләнеп кайтып, бәхетле гомер кичерүләрен телиләр. Өлеше мобилизация игълан ителгәч, Зәй ЗАГС бүлегенә язылышырга гариза бирүчеләр саны арткан. Мобилизациягә алынган 27 ир-егет гаилә корырга өлгергән. Адилә Берханова, Азин Сипатов, Зәй хәбәрләре.